Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мөхтәрәм Хозур ТВ тамашачылары, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, сәламе барчабызга ирешсә иде, сезнең белән имамнан сырык тапшыруы һәм студиябызда кунакта гаилә мәчете имам хатибы студиябызның яраткан даими кунагы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезнең дә сорауларыгыз күптер. Аларны сез экраннарда күргән адреслар буенча җибәрә аласыз. Ул да булса Хозур Медиа Instagram сәхифәсе яки узнаем у имама собачка huzur.ru электрон адресыбыз. Рөстәм хәзрәт, тамашачыларыбыз сорауларын яза торсын, без инде алардан ирешкән сорауларга җавап кайтарыйк. Беренче сорау тамашачыбыздан булайрак яңгырый. Мөселман булган, әмма намаз укымаган кешегә кияүгә чыгарга ярыймы дип яза безнең бер тамашачыбыз. Менә шундыйрак та Бик мөһим сорау нәрсәдән, чөнки Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ субханаһу ва тааля безне пар кылды. Әмма мәсәлән Адам алейһиссалам һәм аның Хава хатыны Хава анабыз радиллаһу анха, Раббыбыз субханаһу ва тааля бөтен нәрсәне парлы итеп яраткан, шуңа күрә парлы булып яшәргә насыйп итсен. Раббыбыз субханаһу ва тааля һәрбер булачак гаиләгә бәхет, бәрәкәт, бала аныкларын насыйп итсен. Ләкин Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям шушы үзеңә пар сайлаганда, гомумән инде әти, әниләр, якыннар, туганнар, чөнки без яшьләр әле яшь вакытында менә нинди матур кыз, ничек елмая дип әйтсәк тә, бәлки без аны күрмибез, ләкин ата-аналарыбыз, әби-бабайларыбыз, алар ул шул нәселдән, аның ата-анасы шулар икән дип, ул шундый гореф-гадәтле булыр дип, аны бөтенесен күрәләр. Без теге яраткач аны күрә алмыйбыз. Шунда Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям безне өйрәтә, ди сайлаганда тигезлек белән сайлагыз. Ягъни ул материал ягыннан, гаилә ягыннан, социаль ягыннан тигез булсын дип, һәм дин ягыннан да тигез булсын. Чөнки без аңларга тиешбез, мәсәлән, намаз укучы кыз, яулыклы кыз, һәм әгәр дә аның булачак ир әле намаз укымый, шушы игә шишә белән пиволарын китерер, ул намаз укый торган бүлмәдә шушы аракын эчәр, һәм башка, шуңа күрә менә хөрмәтле җегетләребез, хөрмәтле кызларыбыз үзегезгә пары сайлаганда, хәтта мин басырмын, мин укырмын, мин нитермын, киләчәк бәлки ул һәр нәрсәне Алладан инде. Ләкин менә никахка хәтле ул намазлы булсын, яулыклы булсын, уразалы булсын, әгәр дә сез шунда икән, ул сезгә тигез булсын. Тигез булсын, менә шулай пар сайлаганда парны тигез итеп сайлый. Әлбәттә, хәзрәт, мин менә беләм бер кыз бит менә аннан соң никахтан соң яулык та кигән, намаз да укый башлаган. Аллага шөкер, сез шундый парларны беләсез, ләкин без беләбез башка парларын. Мәсәлән, менә сезгә язалар бит, хәзрәт, мин намаз укый торган бүлмәдә аракы шишәләр тора, намазым кабул буламы? Намазым кабул буламы? Ул бит аны белән тора, балларын тапкан, хәзер китеп булмый, качып булмый. Шуңа күрә башка мисаллар да бар, яхшы мисаллар да бар, ләкин менә сезнең аша күбрәк әти, әниләргә, әби, бабайларга әйтә торган сүз, шушы кияү, килен сезнең улыгыз белән, кызыгыз белән тигез булсын иде. Бу чиракта мәсәлән мөселман булган, бу ниндирәк критерийлардан чыгып мөселман булган дип әйтә икән ул бу кыз, мәсәлән, динне кабул итү, ул ла илаһа иллаллаһтан башына бит инде, мәсәлән, шул шаһадәтне кабул иткән, әмма намаз укымый, мәсәлән, ялкаулык аша, шул вакытта мәсәлән бәлки ул розасын тотадыр, нитәдер. Андый чираклар бармы, мәсәлән, мисал буларак анда никах укыган вакытларда, мәсәлән, хәзрәт, мин әлегә намаз укыйм, ләкин бөтен калган теге нигезләрне тотам. Менә 5 нигезнең намазына гына ирешмәдем дип инде. Андый кешеләр буламы, андый чираклар буламы практикада? Гомумән, әгәр дә менә сез тирәнрәк китәсез бит, тирәнрәк китеп, чөнки без кайбер вакыт ишетәбез, менә сезгә дә язган сораулар аша, имеш, намаз укымаган кеше мусульман булмый. Юк, җәмәгател муслимин, әгәр дә кеше Раббыбыз Аллага йөрәге белән ышанган икән, теле белән ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ, мин мусульман дип шәһадәт кылган икән, ул мусульман. Ул мусульман. Әгәр дә ураза тотмый икән, ул гынахлы, ләкин мусульман. Яулыгын әле кимәгән, ул гынахлы, ләкин мусульман. Намазын әле укымый, ул гынахлы, ләкин мусульман. Шуңа күрә җәмәгать әле үтәми икән, эшләми икән, без аны ул динсез, ул әллә кем мусульман түгел дип андый сүзләр әйтмик. Чөнки аның иманы бар. Аллаһ Тәгалә анарга иманын биргән, ләкин кайбер таләпләрен әле үтәми, аның өчен анарга әлбәттә гынах, әлбәттә җаза булыр
булырга мөмкин. Шуңа күрә һәрберебез шушы бөтен 5 багананы үтик, эшлик, гыйбадат итик. Менә шуны сайлаганда, гомумән, әгәр тан да тирәнрәк китсәк, әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләне инкар итә, юк, мин ышанмыйм, ул юк, менә мин маймылдан бар булдым дип йөри икән, ул вакытта әлбәттә без кызыбызны шундый җегетләргә бирә алмыйбыз, чөнки ул муслимә кызын, муслимә хатынын без мусульман булган җегеткә генә бирә алабыз. Шулай ук әлбәттә җегетләргә кайтканда без еш ишетәбез, хәзрәт, менә бит Коръәндә язылган, Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән Насара һәм Яһуди кызларын алырга. Әлбәттә Аллаһ Тәгалә рөхсәт иткән, ләкин безнең гореф гадәтебез бар. Шуңа күрә татар җигете татар кызын алсын, чувашын алсын. Шушы милләт ягыннан без җәмәгател муслимин рөхсәт булса да, ләкин без үз кануннарыбызны, тәртипләребезне тотыйк. Аннан хәзрәт тагын шундый бер киңәш рәвешендә сездән ишетәсе килә иде. Дөреслекдә чыннан да безнең инде этник мөселманнарыбыз да бар бит инде, мәсәлән, күп кенә кеше мин татар, димәк мөселман дигәндә фикер йөрергә мөмкин, әмма шул вакытта әйтмешли, мәсәлән, хәмергә дә кирип китәргә мөмкин, тагын нәрсәдә ул шул вакытта ул аны харам дип кабул да итми. Ничектер ул аны харам дип уйлап та карамый. Бармы, бар кибетте саталар бит. Ул харам булса сатмаслар дигәндәй. Менә андый кешеләргә нинди киңәш биреп булыр иде? Мәсәлән, ул аны әйтә, мин татар ди, мин мөселман ди, ул гаетенә йөри, әмма шул вакытта әйткәнемчә ул аны юк, Аллаһ Тәгалә моны теге хәлал кылды дип әйтми, ләкин шул вакытта тирәннән ул аны бер кайчанда уйлап та карамаган, ул аны харам икән, мәсәлән, хәмернең. Просто керә дә ала, мәсәлән. Шәминне бөтен кеше шәбит. Андый кешегә бер төрле насихат бармы? Көндә бер кибеткә кереп ипине алам. Шушы кибет янында бер вакыт бер әзрәк салгалый торган кеше торып, ипигә бирегез дип тора иде. Мин үземне бит укымышлы кеше дип санап, тәм китмә, хәзер бер ипине үземә алам, бер анарга алам да бирәм. Шулай күпмедер вакыт үткәч, сатучы хәзрәт ди, сез анарга ипи бирмәгез, ул ипине кире тапшыра, без анарга акча бирәбез ди. Мин ипине сындырып бирә башладым. Аннан соң сөйләшеп алдык, итәм, нишләп шушы гөнаһны ташлый алмыйсыңмы? Хәзрәт ди, мин гаепсез. Бу менә Аллаһ Тәгалә миңа шундый тәкъдир кылган, бу Алладан. Мин менә гаепсез ди, минем гынахым юк. Менә шундый мәсьәлә булырга мөмкин. Сез әйткән мәсьәлә, кашан кеше аны гынах дип күрми, Аллаһ дип шулай әйткән, бәлки хәзрәт бөтенесе эшә бит. Үзе бит Аллаһ Тәгаләне таный бер караганда, әйме? Бөтенесе эшә бит. Нишләп син миңа бәйләнәсең? Җәмәгать, мин бәйләнмим. Аны Рөстәм хәзрәт әйтми, аны Хузур ТВ әйтми. Аны Раббыбыз Аллаһ Коръәни китабында әйтә, сезгә бу ишемлек, сезне акылны Алла торган, ул теге тарта торган әйберләр булсынмы, ул эшә торган әйберләр булсынмы, ул бөтенесе сезгә харам, гынах ди. Гынах Раббыбыз Алла әйтә. Кемдер Коръәнне хәзер бит бөтен халык укымышлы, Коръәнне ача да, анда аят бар, кай Аллаһ Тәгалә нәрсә ди, аның ди зыяны күбрәк файдасына караганда. Без беләбез ул аятын. Анарга хәтле булганда аятын беләбез, кай Аллаһ Тәгалә нәрсә ди, шушы салган, килеш намазга басмагыз, чөнки нәрсәне укырсыз белмәссез дип, менә Аллаһ Тәгалә бит кисеп әйтмәгән, ләкин Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям бездә камил рәвештә калдырып, шушыннан соң ахыргы аятлар килгәндә Аллаһ Тәгалә әйтте, ярамый. Без табибларын да ишетәбез, кашан табиблар әйтә бит. Менә шушы ПДНда булганым бар. ПДН нәрсә, ул кашан комиссия төрле гынахны карый. Шунда психологлар утыра, полициялар утыра, бер баланы китерделәр әнисе белән. Бу бала, берничә бала җыелышып, пиво шишәсен алып, эчәләр, мороженого биргән акчасын алып, һәм реанимацияләгәннәр. Реанимацияда Аллаһ шөкер исән кала, әлхәмдүлилләh. Шушы баладан психолог сорый, улым ди, сине шуны эчәргә кем өйрәткән? Бала менә субханалла ихлас күңелдән җавап бирә, әти-әни ди, бәйрәмнәрдә кашык белән, табиб әйткән файдалы имеш. Аллаһ Тәгалә дә әйтә, ләкин зыяны күбрәк, ләкин шушы бала реанимацияләккән. Күпме гаиләләр юкка чыга. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, харам, гынах, ярамый, якында килмәгез. Хәтта шуны алып бармагыз да, пакеттан алып игә кертмәгез дә, чөнки бөтенесе ләгънәтле. Менә күп кеше зарлана, хәзрәт, өйдә бәрәкәт юктыр, нишләптер, менә гел талашабыз, тавыш чыга. Чөнки шифонерны ачсаң, шкафыгызны ачсаң, кухняга керсәң, шушы шишәләр тора бит.
тора, иләре менә мусульман гаиләсендә шушы аракы, пиво, башка нәрсәдер әйберләр булмасын. Ул харам, ул гынах, җәмәгател муслимин. Яшьме без, картмы без, табиб әйттеме безгә, башка нәрсә булдымы? Ул харам, гынах. Иншалла. Инде шушы Ашуланып әйттем, ашуланмагыз инде. Юк, һич без бит инде хәзрәт, шуңа күрә тапшыруыбыз да имамнан сырык дип атала. Безгә килгән сорауларга иншалла сездән белән җавап тапсак, инде без генә түгел, безнең тамашачыларыбыз да шушы сүзләрдән уйланып, үзләре өчен сабаклар алып, шуннан да киләчәктә инде тормышларын яхшы якка, уңай якка үзгәртсәләр, безнең өчен дә, алар өчен дә һәм гомумән кыямәтебез өчен, ахиратыбыз өчен үзенә күрә бер файда булыр иде. Инде киләсе сорау: намаз вакытында аятны онытсаң, сүрәне укып бетермәскә буламы? Җәмәгать, әлбәттә, Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ Тәала безгә намаз кылыгыз дип әйткән. Һәм шушы намаз кылганда төрле халәтләр була. Мәсәлән, кемдер өйрәнә башлады гына, кул хуалланы, мәсәлән, шул кул хуалланы яртысын гына өйрәнгән, күбрәк белми, менә белгән нәрсәне укысын. Белгән нәрсәне укысын. Шул ук вакытта менә бер әйтем бар, әгәр дә берәр нәрсә югалтсаң, менә кая куйдым микән белмәсәң, намазга басты, шайтан килеп искә төшерер, син бит анда куйдың, теге намазны бутар өчен. Шуңа күрә махсус шайтаннар бар, кемнәр килеп безне бутыйлар. Мәсәлән, ничә рәкәтне укыдым, бу сүрәне дөрес укымадым, хата булды, тәһарәт алдыммы, алмадыммы, ничек нәрсәләр бузылгандыр. Менә ул махсус шайтаннар бар, кемнәр безнең намазны юкка чыгарыр өчен безгә вәсвәсә итә. Шуңа күрә куркмагыз. Ялгыштыгыз икән Аллаһның рәхмәте белән, оныттыгыз икән, телисез яңадан укып башлагыз Аллаһка тапшырып. Ләкин анда да күпмедер укыдыгыз икән, онытылды, бисмилла әйтеп, дугаларын әйтеп, рәкүк сәҗдәләрен кылып дәвам итегез. Алла Тәала әҗрен бирсен, ләкин намазны бозмагыз. Хәзрәт, мин бер нәрсә белмим бит дип, шушыннан намаздан башыгызны тартмагыз. Авыр бит ул, ничек микән? 5 минут менә дөнья турында онытып, ничек аны укырга дип куркмагыз. Аллаһ Тәала ярдәм итүче булыш өчен нәрсәсен хатırlыйсыз, нәрсәсен беләсез, шуны укыгыз һәм шуны белән дәвам итегез. Алайса фикһигә тагын бер генә сорау, мәсәлән, әгәр дә кеше укыгына башлады намазны, бер аят укыды, 2 аят укыды, өстәмә сүрәдән һәм онытты. 2 аятны укып онытты. Бу очракта безнең фикһигәннән кыска 3 аят укылмады. Бу вакытта нәрсә эшләргә? Ул бүтән белгән сүрәсенә күчәргә тиешме? Чөнки минимальный сүрә укылмады бит, минимальный аят укылмады. Монда кешеләрне икегә бүлеп була. Бер төркем кешеләр, менә кемнәр яңа баса башлады. Менә укырга өйрәнә башлады. Ул вакытта хәтта безнең галимнәребез нәрсә ди? Хәтта менә бер фатихасын да белми. Bilmi. İrəne başladığına mesela Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Ar-Rahmanirrahim İrəndə də başqa bilmi. Mənə ol vaqtda qay bir galimlər, hazır bitdəgi namaz, min anı şparqalqa deyib eytəm, anı ılıb, mənə şundan İrəngən şağında bir küz bilən əzirəkdəgi namazın bızmışa qarab itsə, hazır ərəkuk qılırğa kirək ikən, hazır səcdə qılırğa kirək ikən, yarı, mənə bu yana gana İrənə başlağan bir duğanı da bilmi, bir sürəni də bilmi, ol küp min нәрсә белә, шуны белән укыса, иншалла, Аллаһ кабул итүче, чөнки Аллаһ Тәала рәхимле, мәрхәмәтле. Мәсәлән, башкалар менә без, әмма без намазын укый беләбез, Куръаннарны яттан беләбез, нәрсә, шайтан бутады да, оныттым. Әлбәттә, ул вакытта менә шушы минималь 3 аят укылырга тиеш, башка сүрәдән булса да, аны без укырга тиеш. Ягъни менә оныттым ихласны, нишлим, кул аузу би раббил фалак, мәсәлән, укып бетерәм бөтенләй. Укып бетергәч, сәҗдә сахаклар кирәкме? Әлбәттә, әгәр дә без анда уже без белгән булсак, ул ваҗибатлар була, чөнки ул сүрәләр, кушымта сүрәләр, шунда ахырыннан кылса зыяны булмас. Иншалла. Алдагы сорау, монсы инде бераз гына шундый безнең холкыбызга кайтып ала торган сорау, һәм бик зур проблема дип әйтер идем безнең җәмгыятебездә, чөнки чыннан да бер галимнең шундый сүзләрен ишеткәнем бар, каяда булса бер 3 кеше җыела икән, аннан башка булмый дип. Ул нәрсә гайбәт диләр. Шунлык сорау, эштәге хезмәттәшләр еш кына гайбәт саталар. Шул вакытта безгә нишләргә? Моның харам булуы турында туры әйтергә авыр, эштән дә китеп булмый дигән.
Hazretten нәрсә нинди җавап көтәләр? Хәзрәт, әйдә гайбәтне сатыгыз дип. Ул җәмәгать әлбәттә Аллаһның рәхмәте белән без беләбез Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсәдә иннамал аъмалу бинният. Һәр нәрсә безнең ниятән тора. Бөтен эшебез. Гайбәтне сөйләүдә, гайбәтне тыңлауда ул гынах. Гынах. Хәзрәт, мин бит гайбәтне сатмыйм. Менә шул эштә утырам гына, миңа нинди гынах булсын? Менә син тыңлыйсың, көләсең, дип анда, әмма теге тыңлагач. Менә ул вакытта тыңлаган өчен гынах. Алла сакласын. Эш без бөтенебез аңлыйбыз, хәзер шундый специфик вакыт, шир, хәзер китсәң аннары эшне табып булмый. Башка эшкә барсаң да нәкъ шул ук халат булыр. Анда да гайбәтне сатырлар. Анда да синең өстән язырлар. Син алар белән бергә сатмасаң, сиңа жалаба итәрләр. Каралы, хуҗабыз менә ул бит менә без менә утырганда эшләгәндә ул кайдыр чыга дип әйтерләр. Менә зияны булмасын өчен һәр кеше мөмкинлеккә карап юлын тапсын. Юлын тапсын. Нинди юл? Мәсәлән, әгәр дә ул бухгалтер, яме о компьютер эше анын шунда бөтен компьютерчиклар утырып бер-берсе белән сөйләшәләр. Аллаһның рәхмәте белән хәзер бит кулакка сала торган, Куранны укыла торган әйберләр бар бит. Сез беләсез, менә минем 1 сәгать хәзер эшем, аннан соң мәсәлән нәрсә ял итәбез. Шунда менә шушы наушникны куеп, Куранны кабызып, һәм рәхәтләнеп үз эшегезне эшләгез. Алар сөйләгән нәрсәне ишетмисез. Водительләр туктады, әлбәттә бер-берсе белән аралаша, сөйләшә, нишләтә. Сез бит анда да берәр сәбәп табып каралы, мин карап чыгыйм, анда нәрсәдер тәгәрмәш, җибәрмәгән микән, нәрсә микән. Сез рәхәтләнеп үз эшегезне эшли аласыз. Шуңа күрә, юк хәзрәт, менә хәзер мин мондан китсәм ничектер уңайсыз була, нәрсә әйтерләр. Шунда җәмәгать нәрсә әйтәсе килә, без халык нәрсә әйтер микән дип куркмыйк. Allah нәрсә әйтер, менә шуны онытмыйк. Без бөтенебез бу фәни дөнья, күпме без бу дөньяда яшибез, күпме әле яшәргә Алла гына белә, ләкин Алла каршына баскач, Алла гайбәтен эшендә, уразаны тотмаган эшендә, тәмәке тарткан эшендә, аракы эчкән эшендә соравын бирәчәк һәм газабын бирәчәк. Шуңа күрә менә дусларым нәрсә әйтер дип куркмыйк. Allah нәрсә әйтер. Шуңа күрә юлларын табыгыз. Аллаһ субхана ва тааля Куръан китабында нәрсә ди? Әгәр дә кем тырыша икән, мин аны ташламам ди. Ул көтмәгән җирдән ярдәм итәрмен ди. Ярдәм итәрмен ди. Бәлки менә сез Куръанны тыңлый башлагач, шул күршегез дә каралы син анда нәрсә тыңлыйсың, анарга да тыңларга бирегез. Бәлки анарга да ошап китәр. Бәлки әкрен бөтенесе сез әйтмәсәгез дә бу гайбәт, сатмагыз аны, гынах бу дип әйтмәсәгез дә аны Куръан әйтер. Бәлки шушы хәерле сүзләр ишетеп, Куръан ишетеп нишләрләр. Мәсәлән, шул ук вакытта качан гайбәт сата башладыгыз, менә Хузур ТВ каналын кабызыгыз да, рәхәтләнеп шуны карап утырыгыз. Шуны карап утырыгыз. Аллаһның рәхмәте белән күпме менә бит файдалы сүзләр шушы телеканалдан ишетелә. Шуннан да сез әйттегез, мәсәлән, сез әйтмәсәгез дә гайбәтнең авыр гынах икәнен Куръан әйтер дип. Шушындай, мәсәлән, этник мөселманнар белән эшләгәндә күбесе әле нәрсәнең гынах, нәрсәнең хәләл, харам икәнен белмәскә мөмкиннәр. Аларга шушы динне җиткезүдә нинди ярдәм итеп була? Шушы мәсәлән, бердән-бер эшләгән мөселман кешегә ул нәрсә эшләргә тиеш? Китаплар бирергә тиешме? Мәчеткә җибәрергә тиешме? Мәсәлән, габади генә шул гайбәтнең гынах икәнен аңлатыр өчен булса да. Чөнки кемдер чыннан да куркырга мөмкин, уңайсызланырга мөмкин. Мине бүтәнчә аңларлар дип Аллаһның рәхмәте белән Куръан сүзе ул бит Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Һәм менә Куръанда Аллаһ Тәгалә шушы сорауга үзе җавап бирә. Кашан дисез шушы динебезне күрсәткәндә, аңлатканда, удау иля сабилиллаһи бил хикмати ва мауидатил хасана, хикмәт белән һәм күркәм мисал белән. Бездә бит без күрәбез кашан кеше моны эшләмә, тегесе эшләмә, бу гынах, тегесе гынах, үзе ул гынахын эшли. Кеше бит без сөйләгән нәрсәгә бик игътибар итми, без эшләгән, без күрсәткән гамәлгә игътибар итә. Шунда иң беренче ул үзеннән башлап, үзе әдәпле, хөрмәт йөзеннән, тәртипле булсын. Һәм шуңа күрә Раббыбыз субханаһу ва тааля шушы Куръан аша безгә әйтә. Иң беренче без үз мисал белән, үз сүзебез белән ачуланмыйча, нишләтмичә, шин ул кешеләргә дуз булып, бәлки үзегез белән берәр күчтәнәш китереп, чәй ишеп, менә
шунда ук беләсезме, мәсәлән, Хузур ТВ бар, менә беләсезме, менә газет бар, шуны укыгыз әле дип, шуны күрсәтеп, нишләтеп, мусульман дөньясы бу ул бит әби белән үскәндер. Әбисе бит анырга улым бу гынах, бу ярамый дип шулай куркып үскән. Хәзер мәчеткә йөри башласам, ураза тотсам, бөтенесе ярамас дип курка. Шуңа күрә сез менә анарга шушы ислам дөньясының ишекләрен ачып күрсәтеп, кара монда нинди матурлык. Теге бөтенесе ярамый түгел, менә күпме нәрсәләр рөхсәт ителгән. Әйдә әле бисмилла әйтеп, менә Коръән телисең икән, әйдә сиңа китабын бүләк итим, шуны укып чык. Менә радио бар, интернет аша мәсәлән азан радиосын тыңлый аласың дип, менә шушыларны күрсәтик. Чөнки ул аны белмәскә мөмкин, үзебезгә җаваплык алмыйча, без анарга менә шушы җаваплы урыннарга күрсәтә алабыз. Хәзер төвенә легенә кабызган тамашачыларыбыз өчен исегезгә төшерәбез. Безнең эфирда имамнан сорак тапшыруы, кунагыбыз Гаилә мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Без сездән килгән сорауларга җавапларга тырышабыз. Һәм инде үзегезнең сорауларыгыз булса, аларны экраннарда күргән адресларга юллый аласыз. Хәзрәт, алдагы сорау инде бик киң таралган сорау, чыннан да без Адәм без ризыктан башка тора алмыйбыз. Бүгенге көндә нинди генә ризыклар юк, аларны нинди генә компонентлардан җыймыйлар дип әйтик, инде анда бу да бар, теге дә бар, желатин да бар шул ук вакытта дип әйтик. Менә безнең бер тамашачыбыз шулай сорау бирә. Кайбер азык-төлекнең составында желатин дип языла. Тик нинди төрле желатин булуы аңлашылмый. Хайваннан яки үсемлектән ясалган желатинме икән? Шул очракта сатып алсам буламы, яки асылына кадәр төшенергә кирәкме дип сорау бирә. Гомумән шикләнү ул шайтаннан. Әгәр дә без мәсәлән шул ук ризыкны сатып алабыз, һәм ул шикле икән, без анардан ераграк булыйк. Чөнки әлхәмдүлилләһ, хәзерге дәврдә без тәлләребезгә карасак нинди генә ризык юк. Аны бит әби бабайларыбыз күрмәгән. Без әлхәмдүлилләһ муллыкта яшибез. Бөтенесе шул ук берәр конфет алгандамы, башка әйбер алгандамы, алар да йөзләгәндер. Шушы нинди желатин белмибез икән, шикләнәбез, алмыйк, башкасын алыйк. Чөнки безгә керә торган ризык халал ризык булсын. Әгәр дә без харам ашыйбыз икән, безнең дугаларыбыз да кабул булмый. Күп кеше бит сорый: "Хәзрәт, нишләп ти?" Сорыйм, Алла Тәала бирми. Чөнки ризыгы харам, киеме харам, сүзе харам, эше харам. Нинди аның ничек Алла Тәала кабул итәр икән? Әлбәттә, Алла Тәала рәхимле, мәрхәмәтле, гафу итүче, аның дугасын да кабул итә. Ләкин менә шушы ризыкка, киемгә, әйберләргә, эшләргә без игътибар итик. Шикле без анардан ераграк булыйк. Чөнки хәзерге дәврдә, Аллаһка шөкер, альтернатив ризыклар бик күп. Мәсәлән, шул ук дару мәсьәләсендә дә менә сезгә ул сорауларын да бирәләр бит, хәзрәт. Менә шушы компонент кергән, мәсәлән, анда желатины кергән, ничек, нәрсә? Аллаһка шөкер, без бит бәләкәй дәүләттә тормыйбыз. Безнең дәүләтебез зур, күрше дәүләтләр дә бар, мусульман дәүләтләр дә бар. Шул ук дару, мәсәлән, мусульман дәүләтендә халал итеп чыгаралар. Шуңа күрә хәзер бит интернет, Аллаһыгыз да аны сезгә 1-2 эш көндә китерәләр, һәм сез рәхәтләнеп халал даруны эчәсез, халал ризыгын ашыйсыз. Шунда Алла бирсә, дугаларында Алла Тәала кабул итәчәк. Шулай менә дару дигәндән, бүгенге көндә һәрбер инде таблетканың азагында номерлары да бар. Минемчә, шул горячий линияларга шалтыратып, сезнең желатин дип язылган, ул нинди желатин? Үсемлектән ясалганмы, хайваннан ясалганмы дип сорасаң, сиңа җавап кайтарачаклар. Бу очракта да бернинди кайгы, бернинди анда проблема күренми. Алдагы тапшыруларыбызда сезнең белән инде интернетка кагылышлы, социаль челтәрләргә кагылышлы кызыклы сорауларга җавап кайтарган. Бүген дә андый сораудан башка булдыра алмыйбыз, хәзрәт. Бер тамашачыбыз булай дип яза. Интернетка берәр нәрсәне кызык өчен генә чыгарырга ярыймы? Яки постлар бары тик мөһим мәгълүматкә ия булырга тиешме дигән. Бу очракта бәлки инде кемдер блогерларның теге ниенә яки үзе блогер булса, Аллаһның рәхмәте белән Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям ул шаярта иде, елмая иде, уйный иде. Һәм ул дөньяны авыр итмәгез дип һәр вакыт сахабаларына өйрәтә иде. Ләкин Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям шаяртса да, ул гаделлек белән шаярта иде. Шуңа күрә кызык булган әйберләрне куйыгыз. Ләкин аның тәртибе гынахы булмасын, алдау булмасын. Хәзер бит менә кызык дип күпме фейклар тараталар. Менә шушы фейк дигән
сөз алдау деген сөз бит, гынах деген сөз. Менә шулар булмасын. Шуңа күрә кызык әйберләрне әлбәттә куегыз Аллаһның рәхмәте белән. Мин менә сезнең аша блогерларга чыгар идем. Менә әйтеп нәрсәсен, хәзерге блогерлар бит гел матурлык куялар. Һәм гади хатыннар, блогер булмаган хатыннар кара, бысына чәчәк бүләк иттеләр. Монда тагын нәрсәдер, монда күлмәк, монда тагын, дөнья, гомер, теге пилонкаларын алып юганын күрсәтми бит ул. Бу да хәзер миндә юмыйм, миндә менә булай гына утырам, миңа да чәчәк кына китер, тагын нәрсәдер китер дип, күп гаиләләрдә тавышлар чыга башлый. Шуңа күрә хөрмәтле блогерлар, рәхим итеп кемнәр менә бу тапшыруны карый, әйдәгез берәр көн дөньяны да менә ничек без гади эшен эшлибез, шуны да күрсәтик. Гел теге яхшылыкны әлбәттә күрсәтү, ләкин бәлки иншалла ничек сез әбигә кайттыгыз да каршы тартасыз, бәлки ул башкаларга ул да кызык булыр иде. Каралы, ул нинди данлыклы блогермы, депутатмы, әллә кемме, кара гади эшендә эшли белә икән. Бәлки кадакны алып, аны да кагу. Гади әйберләрендә күрсәтик, кызык әйберләрендә күрсәтик, ләкин аларны гаделлек белән алдау булмасын. Алдау ул гынах. Шуннан да хәзрәт, бик күп кенә блогерларның контентын карасаң, алар үзләренең подписчикларына менә шул юмор аркасында җыялар дип әйтик. Юмор сәбәпле җыялар. Аларның да миллионлаган, мәсәлән, подписчик булырга мөмкин, һәм һәрбер инде бүгенге телдә әйткәндә вайннар төшереп, кызык ситуациялар төшереп, шуның белән генә акча эшлиләр. Бу очракта менә бу видеосы да кызыклы, бу видеосы кызыкламаса реклама, мысы тагын кызыклы, мысы тагын көлкеле юморга гына кайтып кала. Шушының кадәр күп юмор ул ярыймы гомумән дип әйтик инде. Мәсәлән, шуннан гына акча эшләү ярыймы дип әйтәбез. Чөнки анда бер караганда бер нинди менә тамашачыбыз әйтмешли, мөһим мәгълүмат юк. Бары тик көлүгә генә корылган дип әйтик инде. Монда яңадан ике якны да карарга кирәк. Менә шулай ук еш кына сезнең аша сорауда бирәләр бит, хәзрәт, кая сез карыйсыз, менә телевизордан концерт, анда шәрә чыгалар, җырлыйлар. Менә шул ук блогерларны нитик. Әгәр дә сез концертны, менә шәрә чыккан концертны телевизорданмы билетны сатып алып бармасагыз, ул аны нитмәс. Әгәр дә шул ук блогерга каралынчы кызыксыз язылмасагыз, аның подписчиклар булмас та, ул аны дәвам итмәс. Шуңа күрә без үзебез менә ярамаган әйберләргә кызыгып, карап, бүтән вакытыбызны анда сарыф итеп яшибез дә, аннары муллаларга, диния нәзарәткә, мөфтиләргә әйтәбез, нишләп менә шуны күрсәтәләр. Карамагач алар күрсәтмәсләр. Әйе, ул менә вакыт. Аллаһу субханаһу ва тааля безгә вакытын биргән. 24 сәгать. Менә безнең караучыларда берегездә 26 сәгать бармы? Юктыр, әмма сездә дә юк, миндә дә юк, бөтенебездә 24 сәгать. Аллаһ безгә аны биргән, әманәт итеп. Без ул вакыт өчен Аллаһ алдында җавап бирәбез, ягъни әү савабын, әү гынахын алабыз. Шунда менә шушы 24 сәгатьне без бүлик җәмәгать. Әйе, намаз, мәсәлән, 1 сәгать. Мин, мәсәлән, имам, минем имам вазифалары бар. Анда күпмедер сәгать мин мәчеттә укытам, нишләтәм, нитәм. Шунда ук мин әти, ягъни күпмедер менә 24 сәгатьтән алып мин балаларыма бирим. Менә һәрберебез аны кагазга нитик тә, шунда менә вакытлар билгеләп, ин беренче гаделле итеп саныйк. Аннан соң мәсәлән минем хатыным бар. Әмма анарга күпмедер вакыт бирергә кирәк. Башка, мәсәлән, минем әти-әниләр, әу минем күршеләр, әу минем башкалар, ягъни бөтенесенә мин үз вазифамны менә шушы вакытын сарыф итеп нитәргә тиеш. Шунда ук шушы блогерларны, шул телевизорларны, концертларны, әллә нәрсәләрне карап санап алыгыз, күпме вакытыгыз китә. Шуннан зарланабыз. Хәзрәт, балаларга вакыт калмый, мин бит эшлим. Син 8 сәгать эшлисең. Аллаһ Тәала сиңа 24 сәгать бирде. Калганнары кая 16 сәгать? Кая?
Күбесе менә шушы кирәкмәгән әйберләргә, шуңа күрә менә ул сезгә кирәкми, пультын алыгыз да сүндерегез. Инстаграмда чыктыгыз да отписаться дип басыгыз. Һәм ул сезнең вакытыгызны ырламас. Чөнки менә хаҗда булганда бер китапны күрдем сатуда, теге дәшмичә ырлаучы дип. Һәм телефон. Шың бит, менә шушы безнең смартфоннар, безнең менә хәтта үземдә дә анда көн-төн язалар, нәрсәдер кирәк, хәзрәт җавап бирегез, кемдер критикасын яза, кемдер мактый, кемдер нәрсә, шуны укыйсың, карыйсың, вакыт китә. Шуңа күрә менә сүндерәм дә, телефонны күрмим, белмим. Менә ул мәсьәләне без үз вакытыбызны бүлик, шунда Алла бирсә, менә шундый сораулар чыкмас. Икенче як, кемнәр менә ул аның аша акча эшли. Анын ул бизнес дип әйтик, мәсәлән, пандемия дәврында бит күпме безнең данлыклы җырчыларыбыз хәзрәт менә тиенсез утырабыз бит нишләргә, бу аларның һөнәр. Шунда җәмәгатьул муслимин менә ул һөнәрне дә әзрәк игътибар алыгыз. Әгәр дә ул сезнең һөнәрегез икән, аны хәләл итегез. Аллага шөкер, менә җырчылардан күпмеләрне беләбез, кемнәр халал итеп мәнәҗәтне җырлыйлар, дин җырларын гына җырлыйлар, теге кирәкмәгән җырларны җырламыйлар. Шул ук блогерларны карасак, күпме Аллага шөкер, янда шаярту да бардыр, ләкин бөтен сонарга китми, улардан ата-ана хакы. Шул ук шаярту аша, ләкин ата-анага мәхәббәтен, хатынга мәхәббәтен шуларын күрсәтә. Менә зиянга китерә икән, ул гынахлы һөнәр, анын килә акча гынахлы һәм анардан файда булмас. Әгәр дә ул хәләл һөнәр икән, ул акчадан бәрәкәте булыр, ала бирсә. Инде шушы тәфсилле җавабыгыз өчен җәзакалла хәйр, хәзрәт. Без алдагы сорауга күчәбез. Исламда сукбай хайваннарны атарга рөхсәт ителәме дигән. Шуннан да зур проблема, Казан гына түгел, инде районнарда да, хәтта ки авылларда да күреп булган итләрне, мәсәлән, хайваннарны Гомумән җәмәгать шушы әзрәк тирәнрәк китик, менә бу хайваннар каян килде? Без алабыз ул этне, бәләкәй яратабыз, үстерәбез, ул үскәч, шушы сыер шикелле булгач, без аны куабыз. Бу мескен урамда ашарга да юк, нитәргә дә юк. Менә күпме Казаныбызда да булган бит, балаларга да ташланганнар. Алла сакласын, стәгъфирулла, бик куркыныч хәл. Бик куркыныч, ләкин менә ул хата гынахы кемгә? Шушы этне куып чыгарган кешегә. Шуңа күрә, әгәр дә шул кемдер менә нишләйм инде бу эт белән хәзрәт ярамый дип әйткән, Алланың рәхмәте белән бездә приютлар бар. Шушы приютларга илтеп тапшырыгыз. Анда ризыкларын да бирегез. Бик тән гафу итегез, тәм гафу ит инде менә шулай булып чыкты, ләкин урамга ташламагыз. Әу кирәкле җиргә, мәсәлән, авылга туганнарыгыз торалар икән, этләре үлде икән, аларга алып барыгыз да, ул аларның ихаталарын нитсен. Сакласын Алланың рәхмәте белән. Ләкин менә ул шул ук хөкүмәт тарафыннан да, әгәр дә мәсәлән минем мылтыгым бар, менә шушы этләр мылтык алып ату дөрес булмас. Нәрсәдән дөрес булмас? Чөнки кемдер әйтә, хәзрәт, менә бит минем балаларым мәктәпкә йөри. Алар зыян китерергә мөмкин. Син атканда башка нәрсәләргә дә эләгергә мөмкин, кешеләргә эләгергә мөмкин. Хәзер шәһәрдә бөтенесе ата башласа, нәрсәгә әйләнә ул? Шуңа Алла сакласын, нитү ярамый, ләкин хөкүмәт тарафыннан билгеле урыннар бар, билгеле җаваплы кешеләр бар, кемнәр шушы хайваннарын тотып нитәргә тиешләр. Тиешле урыннарга алып китәргә тиешләр. Шул телефоннар минемчә алар ачык, аны хәтта үзегезнең депутатлардан да сорый аласыз. Менә бит сез депутатка тавыш бирдегез. Абзый, ни хәлләр? Менә бездә шундый халат, әйдәгез әле ярдәм итик. Шушы телефоннар аша, менә бездә шушы хайваннар күбәйгән, килегез әле, хәл итеп бетерегез әле дип нитик Алланың рәхмәте белән. Чөнки аның хәлал булган юллар бар. Алла сакласын, мылтык белән чыгып атсаң, шунда артында бәлки балалар
уйнайсың, аларга эләгергә мөмкинсең. Нәрсә булырга мөмкин. Шунда ук ул законны да бозып була. Алла сакласын, шуңа күрә үзегез нитмәгез, ләкин тиешле урыннарга бер хәзрәт шалтыратты миндә килмиләр. Бер шалтыратудан миндә килмим. Әмма менә аны bütün пләшләрен ашап бетерегез, нервлары битеп, каралы бу бездән бит нитмәс, әйдә әле барып хәл итеп бетерик дип килеп хәл итсеннәр. Әмма мәсәлән авылларда күп кеше үзенең кошкыртларын тота, шул казлар булсын, тавыклар булсын, һәм кайчакта кырытлары килеп, мәсәлән, шул хайваннарга зыян салырга мөмкин. Бу чиракта охотникларны чакырып, инде шушы этләргә ничектер теге ау ачалар. Бу рөхсәт ителәме? Дин ягыннан мин хәзер теге хөкүмәт таләпләре буенча ул билгеле ярамый. Ләкин дин ягыннан үзебезнең мөлкәтне, үзебезнең җаныбызны, үзебезнең малларыбызны саклау фарыз. Ягъни безгә зыян китерә торган әйбер бар икән, анардан без котылырга тиешбез. Мәсәлән, шул ук кешедә шир бар, ул аны белә, ярар үтәр дип табибка бармый икән, ул ярамый. Табибка барып, шушы ширне даваларга тиеш. Нәкъ шул ук кемдер безнең, мәсәлән, анда этләр дә булмаска мөмкин, әмма башка әйберләр булырга. Төлкеләр, мәсәлән, авыру төлкеләр була. Алла сакласын, әмма менә шуңа күрә алардан саклану ул фарыз, ул безгә мәҗбүри. Инде шушы ук темада ярак китмичә алдагы сорау. Ислам кануннары хайваннарны кастрацияләү, стерилизацияләүне тыямы дигән. Ондай сорау да бар. Иң авыр сорауларын язалар сезгә инде, Аллаһның рәхмәте белән. Соң инде ала бит беләләр, что языгыз. Динебездә шундый канун бар. Сайлана. Менә кайсы зарар күбрәк? Кайсы гынах, чөнки кастрациядә ул да гынах. Ләкин менә кайсы гынах зуррак. Чөнки без хайванга зыян китерәбез, Алла сакласын. Ул теге пси булсынмы, ул ата пси булсынмы, ул зыян итәбез Аллаһның рәхмәте белән. Шунда әгәр дә бу пси балаларын табып, без шушы пси балаларын нитәргә белмичә урамга ташлыйбызмы, үтерәбезме, менә ул зуррак гынах. Шуңа күрә менә шушы зуррак гынахка бармас өчен моны нитү галимнәребез рөхсәт итә. Аллаһның рәхмәте белән теге сакланыр өчен, нитәр өчен, күбрәк гынахка бармас өчен. Чөнки мәсәлән 5-6 пси баласын тапты да, сез аларны кышкыны урамга ташладыгыз. Үләләр бит. Менә 7 псине үтергән шикелле гынахың була. Шуңа күрә бер псигә кастрация ясасагыз, Алла бирсә иншаллаһ гынахы әзрәк булыр, теге гынахка караганда. Бу чиракта инде без барыбер дә үзебезнең шушы хәлне, вакыйганы төпләп, анализлап, булай эшләсәм булай була, булай эшләсәм булай дип уйларга кирәк теге. Анализ итеп, кайсы гынахы күбрәк, һәм зыяны кайсысын күбрәк, шуны уйлап, фикерләп, аннан соң гына хәл итәргә. Алдагы сорауга кайтып, хәзрәт, мәсәлән, орманда йөрибез. Анда да йыланнар булырга мөмкин, тагын нәрсә булырга мөмкин. Мәсәлән, намаз укырга керештек, намаз вакыты җитте, намаз укырга керештек, каршыбызга йылан килеп чыкты. Менә бу чиракта нәрсә эшләргә? Әйдәгез әле шундый бер сорау. Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem тарафыннан кайбер хайваннарны үтерү рөхсәт ителгән. Менә чөнки игә дә керергә мөмкин, Алла сакласын. Без намаз укыганда шулардан, ләкин ул әдәпләрен өйрәтә. Мәсәлән, игә йылан кергәч, чыкмыннан дип әйтергә кирәк. Чөнки ул кыяфәттә җин булырга мөмкин. Китмыннан дип. Китми икән, аңламый икән, теге аятел күрсәләрен укып, ул вакытта Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem шушы йыланны, шул ук карганы, аларны үтерергә рөхсәт бирә. Шушы үзебезне саклар өчен, үзебезне зыян итмәс өчен. Инде хәзрәт, шушы сорауларга җавапларны алхамдулилlah таптык бугай, тамашачыларыбызга ирештердек бугай. Сезгә дә файдалы булса иде, үзегезнең сорауларыгызны әле калгандыр, аларны экраннарда булган адресларга җибәрә аласыз. Инде киләсе тапшыруларда без аларга хәзрәтләребез белән шушы студияда җаваплар табарга тырышырбыз, аңлатырга тырышырбыз. Бүгенге шушында килеп, шушы сорауларга җавап тапкан өчен, аңлаткан өчен Аллаһ Тәгалә рәхмәте, бәрәкәте булсын сезгә, хәзрәт. Без сезнең белән саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам.